İçki işler organları hizmetkarları korrupsiya münasebetlerinde еш katnaşalar. Әлеге факт полиция хезмәткәрләренең гражданнарга карата процессуаль карарлар чыгару, штраф яисә башка җаваплылыкка тарттыру, төрле чикләүләр һәм тыюлар салу һәм башка мөмкинлекләре булу белән бәйле. Россия Эчке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча бүлегендә эшләүче хезмәткәрләр тарафыннан коррупцион җинаятьләр кылынмавы һәрвакыт Эчке эшләр министрлыгының җитәкчеләренең күзәтү астында тора. Хезмәткәрләрнең коррупция белән бәйле норматив хокукый акларның үтәүләре даими рәвештә тикшерелә. 557 санлы Россия Федерациясы Президенты указы негізінде һәр хезмәткәр ел сайын киремнәр һәм чыгымнар турында декларация тапшыра. Декларациядә булган мәгълүматларның чынбарлыкка туры килүе Россия Эчке эшләр министрлыгы һәм прокуратура тарафыннан тикшерелә. 20 елда безнең бүлек хезмәткәрләре тарафыннан тапшырылган декларацияләрдә җитешсезлекләр һәм хаталар табылмады. Шулай ук көндәлек эштә хезмәткәрләр тарафыннан коррупцион хукук бозуларны булдырмас өчен төрле ысуллар белән контроль эш алып барыла. Мәсәлән, дежурчаска шалтыраткан чиракта барлык сөйләшүләр язылдырылып барыла. ГИБДД хезмәткәрләренең автомобильләрендә һәм күкрәкләрендә камералар урнаштырылган. Барлык аудио һәм видео язмалар даими рәвештә тыңланып, тикшерелеп тора. Шулай ук ГИБДД автомобилендә ышаныч телефонын шалтырату мөмкинлеге тудырылган. Россия Эчке эшләр министрлыгының ышаныч телефоны тәүлек әйләнәсендә эшли, гражданнар аларга карата хезмәткәрләр тарафыннан кылынган хокук бозуу очраклары турында хәбәр итәргә мөмкиннәр. Һәр шалтырату буенча хезмәткәрләргә карата тикшерү үткәрелә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Актаныш районы буенча бүлеге тарафыннан Актаныш районы территориясендә икътисади һәм коррупцион җинаятьләрен ачыклау һәм аларны булдырмау өчен профилактик эш алып барыла. Коррупцион җинаятьләр гражданнарның хукукларын бозуга дәүләт хакимияте органнарының авторитетын өзелгә китерә. Ел дәвамында дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләр эшчәнлеге тикшерелә. Аерым алганда аларның төрле өлкәләрдә шәхси матди файда алу өчен хезмәт урыннарыннан файдалану, вазифа вәкаләтләрен арттыру, ришвәт алу һәм бирү, бюджет акчаларын максатчан тотмау, төрле социаль субсидияларны законсыз алу һәм бирү, җир белән бәйле законсыз килешүләр төзү кебек җинаятьләрне ачыклар өчен документаль тикшерүләр оператив эш алып барыла. Коррупция өлкәсендә иң еш очрап торган җинаятьләрнең берсе булып төрле дәүләт программаларын тормышка ашыру максатында бүлеп бирелгән бюджет акчаларын урлау булып тора. Мәсәлән, Казан шәһәрендә күп фатирлы йортларда гомуми милекне капиталь ремонтлау буенча региональ дәүләт программасы акцияларында бүлеп бирелгән бюджет акчаларын урлау очрагы ачыкланды. Бу җинаять йорт эчендә инженерлык системаларын ремонтлау өчен башкарылган эшләрнең бәясен арттыру юлы белән башкарылган ялган товар накладнылары ясалган булган. Дәүләт һәм муниципаль милкендә булган җир белән эш итү өлкәсендә дә коррупцион җинаятьләр еш очрый. Тукай районында авыл җирлеге билгеләнешендә булган җирләрне шәхси миллеккә законсыз күчерү очрагы ачыкланды. Бу исә законсыз постановлениеләр чыгару усулы белән эш ителгән. Вазифа вакытларын арттыру буенча район җитәкчелегенә карата җинаять эше кузгатылган. Коррупцион җинаятьләр шулай ук дәүләт һәм муниципаль контрактлар төзегәндә һәм үзәгендә кылына. Мәсәлән, Актаныш, Мамадыш, Кукмар районында дәүләт бюджетының район культура йортында милли фильмнар күрсәтү өчен шартлар тудырырга акча бүленеп бирелә. Оборудование Киномак плюс организацияда карарга тиеш булган. Актаныш районы клуб мөдире тарафыннан товарны алып бирү актларына оборудование тикшермәй генә кул куела. Соңыннан исә барлык кайткан җиһазларның тиешле сыйфатлы булмавы ачыклана. Шул рәвештә 4 миллионда 989 мең зыян килә. Киномак плюс организациясе җитәкчесенә карата җинаять эше 20 елда майында судка тапшырылды. Актаныш районы клуб мөдиренә карата җинаять кодексының 286 маддәсе буенча вазифа вакаләтләрен арттырган өчен җинаять эше судта 2008 елда каралды. Оператив хезмәт эшчәнлегенең өстенлеге юнәлешләренең берсе булып пенсия миңлеге өлкәсендә кылынган җинаятьләрне ачыклау булып тора. Төгәлрәк әйткәндә, пенсияның тупланма өлешен дәүләтнеке булмаган фондларга күчерү белән бәйле эшчәнлек тикшерелә. Чөнки бу күчерүләр гражданнарның ризалыгыннан башка да эшләнергә мөмкин. Шулай гражданнарның ана капиталын тормышка ашыру белән бәйле хәлләр оператив анализлана. Законсыз ана капиталы белән файдалану яисә пенсия фонды хезмәткәрләренең үзләренә ана капиталны законсыз рәвештә процент алып калмаулары тәэмин ителә. Балалар һәм аналарның хокукларын яклауга юнәлдерелгән башка чаралар үткәрелә. Эчке эшләр министрлыгы тарафыннан төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык бүлекләренең эшчәнлеге тикшерелә. Төзелеш өлкәсендә муниципаль хезмәтләрне күрсәтүнең закон нигезендә алып баруы, коммуналь түләүләрне законлы рәвештә санаулы документлар
документаль тикшерүләр аша фаразлана. 20 елда Казан шәһәрендә муниципаль миллекнең күп фатирлы йортның гомуми миллеген муниципаль унитар предприятие җитәкчелеге тарафыннан законсыз рәвештә үзләштерү очрагы чыкканды. Аларның социаль найм договоры, куллану һәм теркәү хукукын бирүче ордер һәм башка документларның ялган ясаулары исбатланды. Мәҗбүри медицина иминияты фонды акчаларын максаттан файдаланмау очраклары республикада ешәшәли. Территориаль мәҗбүри медицина иминияты фондларының шактый зур бюджетлары ички эшләр органнарының аерым көчләре бите. Без әлеге акчаларның максатчан тотуны тәэмин итәргә коррупцион схемаларга юл куймаска тиеш. Моннан тыш урман хуҗалыгы өлкәсендә муниципаль хезмәтләр күрсәтү коррупцион хукук бозулары булмавы тикшерелә. Республика күләмендә авыл җирлеге башлыгы тарафыннан торак йортлар төзергә, төзелеш материаллары өчен урман кисү кирәклеге турында белешмәләрне законсыз һәм билгеле бер сумма акча бирү очраклары ачыкланды. Әлеге көндә иң күп таралган коррупцион җинаятьләрнең берсе булып ришват бирү һәм алу булып тора. Ришватчылык төрле муниципаль хезмәткәрләр күрсәтү медицина, мәгариф өлкәсенә хас. Шулай ук салым, хукук саклау органнары, суд приставлары эшчәнлеге белән тыгыз элемтәдә тора. 2019 елның 15 январьда Актаныш район суд приставы инспекторына Актаныш авылында яшәүче 1976 елгы ир-ат законсыз рәвештә үзенең автомобиленнән арест салдыру өчен 30 мең сум күләмендә ришват бирә. Бу җинаять турында суд приставы инспекторы федераль мәгълүматында җитәкчесенә һәм хукук саклау органнарына хәбәр итте. Тикшерү барышында ришват бирүченең гаебе исбатланды, җинаять эше судка тапшырылды. 2020 елда Актаныш районында коррупцион хукук бозу очраклары Почта России һәм УНКВ оешмаларында ачыкланды. Почта Россиянең бүлекчә җитәкчесенә хезмәт урыныннан файдаланып, оешманың кассасыннан 100 мең сумнан артык акча алып үзләштерү ачыкланды. Инде УНКВ җитәкчесенә 1949 елгы гражданны эшкә алу турында ялган приказ рәсмиләштерә, асылда исә бу кеше оешмада бер көндә эшләмәгәнлеге ачыклана. Аның исемендә 1 ел дәвамында 157 мең 802 сум акча өчен түләп барылган. Киләчәктә безнең тарафтан коррупцион җинаятьләрне ачыклау һәм аларны булдырмауга юнәлгән эш даими рәвештә алып барылачак.